җыелуның сәбәбе шушы ППМИ 2022 урындагы инициатив яклауларның дибез бит инде татарча әйткәндә, программасына катнашып, конкурска эләгеп, шушы җиңеп чыгып һәм инде республика ярдәмен алырга дип тырышып, шушы конкурста катнашып җиңергә дип җыелдык. Иң беренче инде безнең счетный счетный комиссия сайларга кирәк. Без инде Гатиятуллина Лира һәм Исламова Әнисә сайларга дип тәкъдим итәбез. Шуңарга каршылыклар килмәсә, кулларын күтәреп тавыш бирик. Ага, тавыш бирелде. Бер бер тавыштан. Көн тәртибен укып китәбез инде. Шушы ППМИ дибез бит инде. ППМИ буенча финуправление җитәкчесе Хәбетдинов Нафис Гависовичка бирербез. Шуннары икенче конкурста катнашу буенча карар кабул итербез. Өченчесе инде конкурста катнашып, катнаш, катнашу өчен э, проблемаларны билгеләү. Дүртенчесе инде халыктан акча керткән өлешен билгеләү. Шуннары бишенчесе инициатив төркем әгъзаларын сайлау. Алтынчы инде экономия, э, экономия очрагында акчаларны тоту турында карар кабул итербез. Беренчесеннән башлыйбыз инде, э, сүзне бирәбез финуправление, финуправление э, җитәкчесе Нәфис Хәмитовичка. Хәерле көн. Сез инде бу программаны барыгыз да беләсез дә бит. Без моның белән 6 ел республикада катнашып килдек. Монысы инде 7 ел дип торабыз. Шушы программа ярдәмендә инде бик күп күп күләмдә районда эшләр эшләнде. Катнашабызмы алда җылы? Кулга кулны күтәреп тавыш бирәйек сразу бер каттан. Катнашабыз дип. Каршы килүчеләр юкмы? Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт э, финуправление директорына, э, җитәкчесенә Нәфис Рависовичка. Хөрмәтле авылдашлар, нинди сораулар бар? Сорауларыгыз юктыр бит? Сораулар юк. Э, Лаяшты җирлегендә безнең Федерат абый Хасанов бит инде безнең староста дибез инде. Сүзне аңарга бирик әле. Трофейны үзебездә булып торабыз, клублар, сайлауларны арттырдылар. Отоплениене эшләделәр, батареяларны арттырдылар, түбәсен яптылар. Шулай булгач, без каршы түгел, кушылырбыз дибез. Тырышырбыз бергәләп. Бездән булса, калганнары әйттерә бит инде. Башка бит. Шул, ышандырып калабыз. Культура учагы җылы, әйбәт булса, әйбәттер инде. Үзебезгә әйбәт булгач, киләчәк буынга да әйбәт булып калса, әтәйләр әйбәт эшләгән диярлек булсын инде. Булдырмаска, җылытырга кирәктер. Шул. Газ, җылылык, җылылык булгач та бит инде аның ниндидер Өлеше булырга тиештер бит инде. Аның менә без безнең бит инде әле ут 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 белән җылытыла. Шуңарга газ кертү мәсьәләсенә сез ничек карыйсыз? Газ булу кирәк инде. Газ булса, теге җылырак та булыр, экономия дә бит инде. Газлы булып калса, әйбәт була. Без үзебезнең көчебезне кертергә тырышабыз. Газ кирәк. Шушы программа белән кереп китәбез без Өлешләренә. Шуңарга без хәзер кулны күтәрербез ул. Ярар, рәхмәт Васил абый. Рәхмәт Васил абый. Шуннан дүртенче тәртип. Шушы газ кертү, газ кертүгә бит инде безнең халык өлеше дигән әйбер дә бар. Шуңарга без инде элек җыя идек 1000 тәңкә акча һәрбер халык, ну, һәрбер йорттан диелде, һәрбер ихатадан. Шуңарга без быел 10 процентны җыярга дип 500 тәңкә җыярга дип кабул тәкъдим итәбез инде. Сез моңарга ничек карыйсыз һәм каршы килмәсәгез, кулларыгызны күтәреп. Кеше саен 500 мул. Семьядан капка саен. Капка саен 500. Ә. Капка саен 500. Элек 1000 җыя идек бит инде. Хәзер инде менә 500 җыярга дип. Капка капкадан бер капкадан 500 дип. Кемнәр риза, каршылыклар булмаса, кулларыгызны күтәрегез. Без күтәрәбез ул. Без җыябыз да. Рәхмәт. Бирәбез дә, бирәбез дә, бирми калган да юк. Тавышлап куйдык. Бер тавыштан ризалык бирдек. Ә хәзер инде безгә безгә инициатив группаны сайларга тәкъдим итәбез инде. Менә э, председатель комиссии дибез инде. Хасанов Фидрат абый, э, Асадуллина Земфира, Басыров Илгиз, Ахунов Рәфит, Ризванов Василь, Бакирова Чулпан, Шәехметова Гүзәл, Нур, э, Нурмухаметова Гульназ, Ханафиев Дамир, Кабиров Газизҗан, Юнусов Фанислам и Калиева Гүзәл. Шушыларга сез каршы килмәсәгез, кулларыгызны күтәрсәгез иде. Рәхмәт, бер тавыштан булды. Рәхмәт. Һәм инде соңгы көн тәртибе соңгы көн тәртибенә күчәбез. Әгәр дә инде җыелгач акча экономиядә калса, без аны клубның Берәр кирәк-ярагына җыярбыз, берәр нәрсә алып куярбыз. Шуңарга кемнәр риза, кулларыгызны күтәрсәгез и. Каршылыклар юктыр. Нәрсәгә? Аннан калмас ул, 500 рубль. Калса дибез. Хәзер у нас авылда кеше әзәйде. Калса дибез, калса дибез. Ярар, шуңарга җыелуның сәбәпләре шушындый булды инде. Катнашуыгызга рәхмәт зур итеп.